Xayrli irte, muhterem milletteşler. Bugungi topshiruqni boshlab, barchangizga da imin kunlar tilaymiz. Ham eng birinchi salamimizni biz O'rta Terishka ovulina yo'llaymiz. O'zining go'zal tug'an kunin bugun yoqdoshimiz Sharyayeva Munira Munirovna qarshilay. Ona әлеге гомер бәйрәме белән 56 яшь тулу көне белән яраткан тормыш иптәше Рәшит Сәлимҗанович, Новоспасск районыннан кызы Эльвира, кияве Дмитрий, оныклары Марсель һәм Эвелина, улы Рөстәм, килене Гөлназ, оныклары Рамиль һәм Арина, әтисе Мөнир Закирович, энесе Марс Мөнирович Шамионов гаиләсе белән котлыйлар. Безнең яраткан кешебез нәкъ 56 ел элек Урта Терешка авылында дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлап, Самара шәһәренең уку йортында, бухгалтер һәм учет факультетында белем ала. Аннары авылга кайтып 10 ел гомерен МТМда хезмәт итеп үткәрә. Соңгы елларны авылыбыз мәктәбендә эшли. Бергә яшәү дәврендә матур 2 балабыз туды. Алар үз чиратларыннан гаилә корып, безгә олы сөенечләребез, оныкларыбызны бүләк иттеләр. Мөнирәм минем яраткан, тугрылыклы хатыным. Балалары өчен назлы әни, ә инде оныклары өчен сөеп туйгысыз әбекәй булып тора. Сөеклем, менә инде сиңа 56 яшь тула. Бу туган көнеңне гомер уртасы дисәм, ялгышмам. Димәк, әле тагын шул кадәр бергә яшәп, бу дөньядан тәм табып, сөеп, оныкларыбызны башлы күзле итеп, оныкчыклар күрү бәхетенә дә ирешик. Иртә торып бүген хатлар яздым. Аны иркәм сиңа ачырам. Әле ярый син бар дөньяда дип, көндезен дә, төнен дә торам. Рәхмәт сиңа, иркән азың өчен. Һәр чак олы терәк булдың син. Минем өчен иң кадерле кешем, ныклы таянычым булдың син. Туган көнең белән сине котлап, кышасы бик килде иртәдән. Йөзләреңнән тик бер үбеп алып, бүләк бирер идем киштәдән. Ярар, ашыктырмын гомерләрне, уянганның сагынып көтәрмен. Аннары бәйрәм табынына мин чакырып сине илтәрмен. Әникайыбыз, туган телебездә бәлки татлы сүзләр сиңа дип таба да алмабыз. Чөнки күбрәге русча сөйләшергә ияләштек. Тик нинди телдә генә булмасын, бел, синнән дә якынрак, синнән дә кадерлерәк безнең өчен бу дөньяда кеше юктыр. Рәхмәт сиңа, саулыгыңны кызганмыйча, безнең бар әйберебез дә булсын дип һаман эшлисең. Утыр әле әни яннарыма, үсеп җиттек инде, сизмәдең. Бер генә дә авыр миңа диеп, уйларга да сәбәп бирмәдең. Синең хакта кырыштыр бу диеп, уйлый идек бала чагымда. Армый идең, эштән кайтып та син уйный идең безнең яннарда. Бүген синең гүзәл туган көнең. Алда әле бәйрәм күп булыр. Алла бирсә синең бар хыялың, чын тормышка ашыр һәм туыр. Кадерле кызым, хөрмәтле апабыз, матур туган көнең белән котлап, сиңа ихластан озын, саулыклы гомер телибез. Бала аныкларын гел шатландырып, сөендереп кенә торсыннар. Бар теләгән теләкләрең һәм хыялларың тормышка ашсын. Хөрмәтле Мөнира Munirovna, без дә бу матур теләкләргә кушылабыз һәм махсус сезгә дип музыкаль бүләк яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Жаннарымда тибен оз шишмәсен, әллә инде ихласы юдән. Туңган йөрәгемнең бозык эри, яратамын дигән сүзеңнән. Яраланган йөрәгемне үттердең назга, коендырдың татлы назларга. Гомерем буе барын көткән җаным, тынычланды.
Узган гомеримне синсиз бәгрен Уздыр алмам инде бер күнедә Язмышым син ышанышым булдың Янымда булшы гомергә Яраланган йөрәгемне үттердең назга Коендырдың татлы назларга Гомрем буе барын күткән җаным Тынычланды ярын тапканыга Яраланган йөрәгемне үттердең назга Коендырдың татлы назларга Гомрем буе барын күткән җаным Тынычланды ярын тапканыга Икәү бергә татып алсак икән Мәхәббәтнең бәхет алмаса Язмышымны хөлдәй парлы иттең Ялгызлыкка берүк салмасын Яраланган йөрәгемне үттердең назга